Исәнмесез, дуслар? Сезнең белән яшьлек тавышы тапшыруы. Һәм мин аның алып баручысы Мөнир Рахмаев. Минем текә образымны күреп аңлагансыздыр инде. Бүген мин Зорро. Ник Зорро? Чөнки без бүген резидентларыбызның иң яраткан кино яки мультфильм персонажлары белән танышачакбыз. Озак көттермибез. Башлыйбыз. Рөстәм Гомәров нинди персонажларны яки геройларны үзегез өчен аерып үтәсез сорауына уйлап та тормыйча Кот Матроскин диде. Чөнки бу песи барлык песиләрдән иң акыллысы һәм зирәге. Подумаешь, еще и вышивать могу, и на машинке тоже. Безнең башкаручы гомумән хайваннарны ярата икән. Һәм иң текә персонажы статусына песине сайлауы бер дә гаҗәеп хәл түгел. Сез Руслан өчен 1320 номерына яшьлек 004 дип язып тавыш юлый аласыз. Yürek erenip yana, bizden yeşler tama. Ömür uzay yaşlık tiz bara. Duran teke yarda, basmaları koyda. Toşkın sular iki orada. Duran teke yarda, basmaları koyda. Toşkın sular iki orada. Oralarda yürek, görüşebiz sirek. Şuna büyük eminim küngelen. Etsin mine, canı kayımı nige. Sinsiz üteminem gömürüm. Etsin mine, canı kayımı nige. Sinsiz üteminem gömürüm. Yaşlıktaki yolgış, olup kilidi sağış. Yazmışlarının kilimi sorgaysı. Gömür yolu kıska, ütmesin ulu buşka. Ukenirge Xuday yazmasın. Gömür yolu kıska, ütmesin ulu buşka. Ukenirge Xuday yazmasın. Durmuş tüpsüz dingiz, nige yüzemsinesiz, nige yana minem yüreğim. Suyuk hislerimini, mutlu yüreğimini, geri kokma sina biremem. Suyuk hislerimini, mutlu yüreğimini, geri kokma sina biremem. Geri kokma sina biremem.
Эльмира Сабитовның иң яраткан мультгерое Белоснежка икән. Ни өчен дигән сорауга ул ягымлы, мөлаем, ачык йөзле дип җавап кайдарды яшь башкаручы. Эльмира гомумән үзе Белоснежкага ошап тора, шундый ук мөлаем. Ә менә иң яратмаган персонажлары Лунтик мультфильмнан Вупсин һәм Пупсин. Яшь башкаручыга аларның тәртипсезлеге күңеленә ятмый икән. Не могу удержаться. Я слишком легкая. У меня самая лучшая диета. Ау! Я тоже хочу полетать. Сез Эльмира өчен 1320 номерына тавыш дип башланган 001 саны белән SMS юлларга онытмагыз. Шулай безнең сайтта ВКонтакте социаль шелтәрендә безнең группадагы аерым сылтамага кереп тавыш бирегез. Тормыш бит ул төсле, чүпрәк кебек, бершә аклы, бершә каралы. Кайберләре сызлаулардан тора, шатлык төслесе дә бар әле. Безнең язмыш төсле күләмәк кебек, һәр кисәге аның кадерле. Үз урынын таба белсен иде, тормыш төсләренең һәр бере. Тормыш үзе төсле күләмәк зәңгәр җепле хыял кушкалый. Сары сагышлардан кесе ясый, үзе шуны кайчак ерткалый. Безнең язмыш төсле күләмәк кебек, һәр кисәге аның кадерле. Үз урынын таба белсен иде, тормыш төсләренең һәр бере. Күрен төсле бер шылулар керә, җанны ярсу кызыл утала. Тормыш булмый апак төстә генә, төсләре дә бик яшь бутала. Безнең язмыш төсле күләмәк кебек, һәр кисәге аның кадерле. Үз урынын таба белсен иде, тормыш төсләренең һәр бере. Үз урынын таба белсен иде, тормыш төсләренең һәр бере. Тормыш төсләренең һәр бере.
Безнең боксер Айдар Мөхәммәтгалиев кешеләрдә көнчелекне һәм юмор хисе булмаганлыкны яратмый икән. Бәлки, шуның өчен аның иң яратмаган персонажы «Ирония судьбы» киносыннан Ипполиттер. Какая гадость, это ваша заливная рыба. Ә иң яраткан кино персонажы Джек Воробей. Чөнки бу пират барлык куркыныч ситуацияләрдән юмор белән чыга белә. Тамашачылар, сез Айдар белән риза булсагыз, 1320 номерына тавыш дип башланган 002 саны белән SMS җибәрегез. Синне кар бөртегедәй ұшасың канатланып, бу мизгел 100 елга бердә тормыйдыр кабатланып. Икәү генә без дөньяда, икәү акар эчендә, явакар безне яклар, безне аклар эчендә. Чыкса чыгар нишләсә дә, йөрәгемез эчендә, мин яратам әле димәк, мәхәббәт үз көчендә. Мәхәббәтте безнең әйдә сурәтен ясыйк карга, нишләсәң дә килешә ул, килешә гашыйкларга. Икәү генә без дөньяда, икәү акар эчендә, явакар безне яклар, безне аклар эчендә. Чыкса чыгар нишләсә дә, йөрәгемез эчендә, мин яратам әле димәк, мәхәббәт үз көчендә. Хисләргә, япь-яшь хисләргә йөрәк кенә шыдармы? Әллә инде күкрәгемнән йөрәк очып чыгармы? Икәү генә без дөньяда, икәү акар эчендә, явакар безне яклар, безне аклар эчендә. Чыкса чыгар нишләсә дә, йөрәгемез эчендә, мин яратам әле димәк, мәхәббәт үз көчендә. Икәү генә без дөньяда, икәү акар эчендә, явакар безне яклар, безне аклар эчендә. Явакар безне яклар, безне аклар эчендә. Явакар безне яклар, безне аклар эчендә. Киләсе резидентның иң яраткан персонажы Роберт Дауни-младший башкаруындагы Шерлок Холмс детективы. Ни өчен Шерлок? Позвольте мне прочитать вашу судьбу. Следующий клиент хочет убить вас. Ей-богу, я по вам соскучился, Холмс. Чөнки бу персонаж барлык әйберләргә икенче яктан карарга мөмкинчелек бирә. Ә иң яратмаган персонажы Снежная королева. Кичкенә чакта шул мультфильмны караганнан соң Дамир Зинатуллин кыш урамда уйнарга куркып йөргән. Резидентыбыз өчен 1320 номерда яшьлек дип башланган 006 кодын җибәрегез. Бүгенге тапшыруның бронза медален яулаган җырчыбызның клибын бергәләп карыйбыз. Күз карашың өтіп ала, көрфекләрең шым кара. Бер генә сүз дәшүеңдә йөрәгемә ут сала. Шул бер сүзең үтә минем үзәккә. Буяң зифайызың шибәт, көрфекләрең бигрәктә. Шул бер сүзең
bir sözün Öte minim müzekker Bu yen zifayızın şibet Kirfiklerin birekten Bir qarasam ut yağasın Şim qara küzün bilen Jir şarın eylendirsem de Sinnen başqanı görmem Şol bir sözün Öte minim müzekker Bu yen zifayızın şibet Kirfiklerin birekte Şol bir sözün Öte minim müzekker Bu yen zifayızın şibet Kirfiklerin birekte Minim yürek bir tibede bir to'xtay Uzun kirpik qora ko'zing bir de isimdan chiqmay Şol bir sözing Öte minim müzekker Bu yen zifayızın şibet Kirfiklerin birekte Şol bir sözing Öte minim müzekker Bu yen zifayızın şibet Kirfiklerin birekte Bu yen zifayızın şibet Kirfiklerin birekte Kirfiklerin birekte Тапшырубызның гүзәл резиденты иң текә кино персонажларını сөйләгәндә өстенлекне Джек Воробейга бирде. Сүз Рүзилә Бикә турында бара. Аңа бу персонажның позитивлыгы, калганнарга ошамаганлыгы ошый. Ты знаешь, как извлечь оттуда жемчужину? Нужны арбалет, песочные часы, 3 козла. Один из нас будет играть на трубе, а другой делать так. Я знаю, где есть козел. А я могу делать так. Хәтта үз чагында Рүзилә Джек Воробейга ошарга теләп, пират булырга хыялланып йөргән. Дуслар, сез Рүзиләнең пират булуын теләмәсәгез, аның җырчы булу хыялына ярдәм итегез. Моның өчен бары тик 1320 номерына тавыш 003 дип язып җибәрергә кирәк. Ә хәзер яшьлек тавышы хит парадында 2нче урынны яулаган башкаручының клибын сезгә тәкъдим итәм.
Президент тапшыруының шараттагы резиденты гадәттәгечә күп сүзле булмады. Яраткан персонажларым Том и Джерри. Том әләр Джерри, икесе дә. Ни өчен алар? Алар кызык. Беттек кетті аңлашылды. Альберт үшін 13-20 номерына тавыш дип башланган 005 кодын язып, тавыш җибәрә аласыз. Иң күп тавышлар җыючы бүгенге тапшырыбызның лидерын каршы алыгыз. Беренче урын. Киттек. Yazgı kıyaş, tangı birmi bugün. Her minut sayın, ağırda yüreğim. Demek karşı al, min şakıdım işigine. Kabul edip al, min tugul gadi bülekine. Min mehabet, şakın işigine. Bular bizgil birge, kirtsen kungeline. Min mehabet, deşem yüreğine. En kuruksan eğer, iriklikke jiber. Min mehabet. Kuşlar tavışı işitile bugün. Sizesin mi hiske tula kukregin. Demek karşı al min şakıdım işigine. Kabul edip al min tugul gadi bülekine. Min mehabet, şakın işigine. Bular bizgil birge, kirtsen kungeline. Min mehabet, deşem yüreğine. En kuruksan eğer, iriklikke jiber. Min mehabet, şakın işigine. Bular bizgil birge, kirtsen kungeline. Min mehabet, deşem yüreğine. En kuruksan eğer, iriklikke jiber. Min mehabet. Deşem yüreğine. Min mehabet. En kuruksan eğer, iriklikke jiber. Min mehabet. Deşem yüreğine. Şakın işigine. Min mehabet. Deşem yüreğine. En kuruksan eğer, iriklikke jiber. Min mehabet. Şakın işigine. Bular bizgil birge, kirtsen kungeline. Min mehabet, deşem yüreğine. En kuruksan eğer, iriklikke jiber. Min mehabet, şakın işigine. Bular bizgil birge, kirtsen kungeline. Min mehabet, deşem yüreğine. En kuruksan eğer, iriklikke jiber. Min mehabet. Хәзер бездә премьера. Бергәләп карыйбыз. Kullarыңда яшел алма, нигә үздең яшелен? Күзләреңне яшерсәң дә сөясең бит яшерен. Улар
Kollarını da sarı olma, sargaytmasın yüzüne. Taşla indi, sakla indi, sargayudan özüne. Sen özünde sıvı olma, dolap düşersin eli. Uçlarıma, kuşağıma, kilip düşersin eli. Sen özünde sıvı olma, dolap düşersin eli. Uçlarıma, kuşağıma, kilip düşersin eli. Kollarını da olsu olma, bit ışılarını ollanğan. Bit ışığındağı olsuluk, düşe olsu olmadan. Kollarını da kızıl olma, bit ışıların kızargan. Kızarganın, uyalganın, yaratan min kızlarının. Sen özünde sıvı olma, dolap düşersin eli. Uçlarıma, kuşağıma, kilip düşersin eli. Sen özünde sıvı olma, dolap düşersin eli. Uçlarıma, kuşağıma, kilip düşersin eli. Oh, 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 oh. Sıvı olma, Kollarını da yeşil olma, niye üzülün yeşilin? Gözlerini yeşilsen de süyesin bit yeşirin. Kollarını da sarı olma, sargaytmasın yüzüne. Taşla indi, sakla indi, sargayudan özüne. sen özünde sıvı olma, dolap düşersin eli. Uçlarıma, kuşağıma, kilip düşersin eli. Sen özünde sıvı olma, dolap düşersin eli. Uçlarıma, kuşağıma, kilip düşersin eli. Uçlarıma, kuşağıma, kilip düşersin eli. Kilip düşersin eli. Шулай итеп, чираттагы тапшырубыз азагына якынлашты. Мин сезне резидентларыбыз белән якынрак таныштырып үттем. Кызганычыма, аларның берсе дә үзенең яраткан персонажы итеп Зорроны сайламады. Ә мин, мәсәлән, Зорроны яратам. Ул гаделлек өчен сугыша. Нәкъ минем кебек. Дуслар, тагын да әйтеп үтәсем килә. Сез безнең башкаручылар өчен ВКонтакте официаль төркемебездәге яшьлек тавышы дип аталган махсус бүлеккә кирип тавыш бирә аласыз. Сезнең ярдәмегез аларга нык кирәк. Читтә калмагыз. Ә мин, Мөнир Рахмаев, сезнең белән саубуллашам. Киттем. Алып баручыларның кызыклы образы өчен supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90.